Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы 11-нче халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсының җиңүчеләре тамашачы каршында имтихан тотты. Пандемия һәм башка чикләүләр аркасында бәйгенең йомгаклау концерты кичектерелеп килде. Исегезгә төшерәбез, Татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы 2008 елдан башлап үткәрелә. 2021 елдан башлап бәйгене 3 елга бер тапкыр үткәрү тәкъдим ителде. Академик вокал, инструменталь башкару, эстрада җыры кебек номинацияләрдә беренче урын яулаучылар бу кичәдә сәхнә тотты. Халык җыры номинациясе җиңүчесе Айнур Исламов хәзерге вакытта ватаныбызны саклый. Ул үзе җырын видео язма аша тәкъдим итте. Алар инде әлбәттә талантлы, алар инде булган артистлар, инде әзер артистлар, шуңа күрә алар үзләрен сәхнәдә ничек тотарга, ничек җырларга беләләр, алар инде укытып өйрәтеп торасы юк, алар инде профессионаллар, егетләр өчен, кызлар өчен бик шатмын. Матур конкурс һәм тыйнак, әдәпле, тәрбияви чара бу.